Исәмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада Әлмәттә танылган тиенне вольерына кайтардылар. Белгечләр симптомнарының агылунуга охшаган булуын хәбәр иттеләр. Паркта сәламәтлек мөмкинлеге шикле булган әлмәтлеләр өчен кече сабантуй узды. Бәйрәм кунаклары өчен ярышлар, иҗади мастер-класслар һәм спорт күңел ачу уеннары оештырылды. Ремонт бетте, а проблемалар калды. Яңгырдан соң яңартылган Балакино урамында су җыела. Әлмәттә танылган тиенне вольерына кире кайтардылар. Аны җирле халык коткарган. Алдагы көннәрдә шаһитлар тиенне хәлсезләнүен игътибар итәләр. Жәнлекне ветеринарларга китерәләр. Белгечләр симптомнарының агылунуга охшаган булуын хәбәр итәләр. Алар гадәттәге рационга туры килми торган азык белән хайваннарны сыйларга кирәкмәгәнен искә төшерәләр. Чтобы не допустить повторения таких ситуаций, хотим вам напомнить, что... Мондый хәлләрнең кабатлануына юл куймас өчен рационны кишер, алма һәм киптерелгән җиләк-җимеш белән төрләндерергә мөмкин. Хайваннарны зыян сала алган азык белән ашатмагыз. Паркта сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булган әлмәтлеләр өчен кичке сабантуй узды. Бәйрәм кунаклары өчен ярышлар, иҗади мастер-класслар һәм спорт күңел ачу уеннары оештырылды. Я считаю, это позитивный праздник, импульс для людей, для того, чтобы они побольше общались, были в социуме и также могли раскрыть какие-то свои таланты. Бәйрәм инде матур традицияга әверелде. Хәзер районда сәламәтлек үзенчелекләре булган 10 меңнән артык кеше яши. Аларның күбесенең тормышында социаль яклау хезмәткәләре актив катнаша. Вакыйганың оештыручылары арасында җирле идарә дә бар. Этот праздник очень важен и для нас, и для наших подопечных, и для участников, всех участников этих мероприятий, потому что это еще один повод, чтобы нам встретиться, чтобы встретиться всем большим нашим сообществом. Яңгырдан соң яңартылган Балакино урамында су җыела. Әлмәтлеләр проблемалы участокны фотосурәткә төшереп хакимияткә мөрәҗәгать иткәннәр. Җирле халык сүзләренчә, районда 20 елдан артык проблемалар бар. Шушы көннәрдә Балакино урамындагы җәяүле кичүен су басты. Фотосурәтне җирле халык ясаган. Анда урам буенча узуы авыр икәне күренә. Юлны ремонтлауны күптән түгел генә төгәлләделәр һәм әлмәтлеләр реконструкциядан соң күлдәвек барлыкка килер дип көтмәгән иделәр. Районның олы буын кешеләре сүзләренчә, мондый проблемалар һәрвакыт булган. Минсалих Әхмәтҗанов якын тирәдә генә 20 елдан артык яши. Хәзер ул пенсиядә, оныгын иртәнге һәм кичке якта паркка йөртә. Юлда су булганга ул ияләшкән һәм хәтта проблеманы хәл итү юлында тәкъдим итә. Здесь же вот сток вот отсюда, а так вот в этом месте, где переход пешеходный, там этот с той стороны вода течет туда. Вот. А до такого ремонта такое было? То же самое было, но потому что его некуда деваться, если честно говорить. Здесь надо канализацию под дорогой делать, потому что спуск оттуда же. Әлмәтләр арасында юлдан зарланмаучылар да бар. Алар юлның ремонтлаганына сөенәләр. Здесь, вот эти колдобины были, да, очень неудобно. Пешеходный переход хорошо сделали. Вообще хорошо сделала, я очень рада. Балаларын коляскага утырткан әниләр дә күлдәвекләрдән курыкмыйлар. Я тут толком не гуляю, я у себя во дворе обычно. Поэтому, если уж люди возмущаются, почему бы и нет, не сделать нормально. Район башлыгы мондый очраклар кабатланмасын өчен җитешсезлекләрне бетерергә һәм су агызу системасын төзәтергә кушты. Баулы районда ашлык җыю комбайннарын кабул итү узды. Әзерлекне тикшерүдә 8 хуҗалык катнашты. Һәр берсендә техник торышка сайлап алу контроле үткәрелде. Комиссия 84 комбайнны, шулай ук ашлык ташу өчен транспортларны карады. Тикшерү азагында комиссия җиһазларны эшкә тулысынча әзер булуын бияләде. Табиблар 3 яшьлек баланың ашказаныннан 6 сантиметрлык кадак чыгарганнар. Бала уйнаган вакытта аны йота. Ләкин бу хакта әнисенә сөйләгәнче моңа игътибар итми. Баланы ашыгыч рәвештә хастаханәгә озаталар. Табиблар тикшерү үткәргәннән соң кадакның куркыныч урнашуын ачыклыйлар. Ул эчке органнарга зыян китерә алган. Табибларга катлаулы процедура ясарга туры килә. Операциядән соң баланы 4 көн дәвамында күзәтәчәкләр.
Шарлауыклы буалар паркында спектакль карау мөмкинлеге бирә торган шкаф барлыкка киләчәк. Моны шәһәр халкына һәм кунакларына этномодерн Каракүз фестивале бүләк итәчәк. Ул бу атнада 19 июльдә башлана. Сейчас за окном наблюдала как раз-таки все эти законы уличного театра, когда то появлялась грузовая машина, то есть то дождь, то скоро будет солнце. То есть это такая непредсказуемость, которая происходит только на улице. Шәһәрнең визит карточкасы булган Каракүз фестивале 4-нче тапкыр узачак. Оештыручылар 15 мәйданчык әзерли. Премьерада көтелә пляжда мунча фестивале. Мунча сәнгате буенча чемпионнар мастер-класслар үткәрәчәкләр. Виртуаль шын барлык режимында Каракүз эзләре буенча узарга мөмкин булачак. Бу сезонның тагын бер яңалыгы. Шулай ук башка илләрдән дә кунаклар көтелә. У нас на самом деле фестиваль является, по сути, международным, уже имеет международный статус. У нас в этом году будут гости из Узбекистана, Кыргызстана, Казахстана, Ирана, Турции, Италии и даже из Ямайки будет гость во время Бардовского фестиваля. Неожиданно, но зато приятно. Фестивальны моды күрсәтү тамашачы ачачак. Анда Каракүз кием брендының яңа коллекцияларын тәкъдим итәчәкләр. Чакырылган дизайнерлар эксклюзив эшләр тәкъдим итәчәкләр. Получается, форум превращается в российскую креативную неделю, по факту. То есть по плану все выстраивается и много направлений, которые уникальны. Эң масштаблысы карнавал йөреше булачак. Анда Россиянең 11 шәһәре катнашачак. Моннан тыш бәйрәмгә Италиядан кунаклар да киләчәк. Карнавальное шествие оказалось, ведь это не только мы, артисты, это горожане, это гости, и это какая-то, я не знаю, смесь творчества, смесь дружбы, лета. И я когда это увидела, вот как на тарелке, обалдела от масштаба, потому что это говорит о том, что это востребовано, люди хотят объединяться, окунаться в это карнавальную атмосферу и двигаться с нами, соглашаться на любые эксперименты, которые происходят в уличном направлении. Иң көтелгән вакыйгаларның берсе заманча биюләр фестивале булачак. Иң яхшы хореографлар һәм бию проектлары җиңүчеләре теләүчеләр өчен мастер-класслар үткәрәчәк. У нас будет сцена небольшая, крытая, потому что мы столкнулись, как уже Гульназ неожиданно отметила, с явлением погодных условий. Но тем не менее, каждый из тех, кто готов, в принципе, прикоснуться к современному танцу, готов на любые условия. Самое главное, чтобы было под что укрыться. Әлмәткә Сергей Жилин һәм фонограф джаз бенд Төркиядән танылган джаз җырчысы Эйлюль Эргюль, мод Дмитрий Маликов һәм башкалар көтелә. Каракүз фестивале 19 июльдән 4 августка кадәр узачак. Ознакай районы халкы хәрбиләр белән һәрчак элемтәдә торалар. Шушы көннәрдә махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар йөк озатылды. Әлеге саваплы эштә район халкы, җитәкчеләр, хезмәт коллективлары катнашты. Ярдәмнең төп өлеше хәрбиләр үзләре сораган кирәк-яраклардан тупланды. 6 тонна була инде ул. Монда инде бөтен кирәк-яраклар нәрсә сорадылар безнең герой егетләребез. Монда киемнәр дә бар, монда медикамент та бар, квадрокоптер да, тепловизор да, стройматериаллар да бар. 300-дән артык үзебезнең егетләребезгә шушы гуманитар ярдәм җибәрәбез. Шулай ук инде үзләренең гаиләләрдән дә посылкалар булды. Аларны да барып тапшырабыз. Монда инде 10 направление буенча шуңа күрә исән-сау гына барып җиткерсеннәр, менә бөтен Ознакай халкына, бөтен җитәкчеләргә кем ярдәм иткән, кем бөтен әйберне оештырып җибәргән, барысына да бик зур рәхмәт. Ознакайлылар бу яктан бик актив. Районның хатын-кызлар советы да ярдәм оештыру юнәлешендә җитди эш алып бара. Бу юлы да Ирактагы якыннарыбызга үй җылысын бирә торган туган як күчтәнәчләрен әзерләгәннәр. Менә бүген без тагын бер тапкыр инде үзебезнең җегетләребезгә гуманитар ярдәм посылка җибәрергә булдык. Әле 9 май алдыннан җиңү бәйрәменә җибәргәник. Хәзер инде менә җәйге күчтәнәчләребез белән җибәрәбез. Хатын-кызлар белән бергәләшеп чыгып үләннәр җыйдык, шәй үләннәре җыйдык. Алар аны бик көтәләр инде. Яңадан
шәкшәкләр пешердек, сеткалар үрдек, барысы да безнең җегетләребезгә барып җитсен дип. Хәрбиләргә ярдәм күрсәтүче волонтерларның хезмәте бәяләп бетергесез. Махсус хәрби операция зонасына нәрсә җитмәй, ни кирәк, алар аны күмәкләшеп тиз арада башкарып та чыгалар. Волонтер буларак без эшне даими рәвештә алып барабыз. Эш безнең көндә туктамый эшләрне эшлибез. Маскировочный сеткалар безнең көндә үрелә, обедка кадәр киләләр волонтерлар һәм обедтан соң киләләр. Браслет үрелә, корошлар ясала егетләребезгә. Орехово, медовый лакомство диябез инде без аны. Шундай казинак кебек тәмле әйберләр ясыйбыз без аларга. Гуманитар йөк әзерләү тукталып тормый. Бу хәйрия эшенә һәркем үз өлешен кертә ала. Теләге булганнар якташ хәрбиләребез өчен әзерләгән кирәк-яракларны районның махсус хәрби операцияләрдәгеләргә ярдәм итү үзәгенә тапшыра ала. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.